Егетләребезгә дигән бар кирәк-ярак бу юлы Мәлләтамак авылы мәдәният йортында тупланды. Биредә җыелган әйберләрне волонтерларыбыз төрләренә бүлеп тупладылар. Шулай ук хәрби зонадагы егетләребезгә атап адресланган ярдәмнәр дә байтак иде. Мөслимләр генә түгел, Актаныш, Азнакай, Сарман, Җәлил кебек районнардан да кирәк-яраклар китерделәр. Йөкне озатучы төркем җитәкчесе әлбәттә Рүзәл Минхәҗев. Менә бу хәлләр кешедәге мәрхәмәтлек хисен нык арттырды. Менә безнең шушы 5 тонна фурабыз 2-3 көн эчендә тулды. Безгә аерма юк. Без Мөслимнәнме, Сарманнанмы, Азнакайданмы, алар безнең егетләр. Татарстаннанмы, Башкортстаннанмы, алар безнең егетләр. Мөслим егете Ринат Карамов та егетләребезгә истәлекле бүләк әзерләгән. Татар егетләре дигән 25 дәнә тактаны махсус хәрби зонадагы егетләребез бик сөенеп кабул иткәннәр. Шушы көннәрдә ярдәм ягын илтүче егетләребез исән-сау туган якларыбызга әйләнеп кайттылар. Аларны мөслимләр дә шатланып каршы алды. Аллага шөкер, бүген инде алар менә безнең яныбызда әйләнеп кайттылар. Бик зур миссияны барып егетләргә инде тапшырып кайттылар. Мен бөтен район халкы исеменнән җегетләр сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Барлык җыелган кирәк-ярак һәм исемләп китерелгән ярдәмнәр үз хуҗаларына тапшырылган. Бүген егетләребезгә нинди генә ярдәм дә артык түгел. Ростов, Волгоград госпитальләрендә дәваланучы егетләребезнең дә хәлләрен белә алдылар. Егетләребез белән бергә бу юлы Рушат Рөстәмовның хәләл җефете Людмила ханым да юлга чыкты. Ана хатын-кыз буларак егетләребезне сөйләгәндә ул да бик дулкынланды. Юллар авыр. Барулары, кайтулары бик авыр булды. Әле без үзебез машина белән булгачта безгә җиңелрәк, егетләр грузовой белән баргач аларга авыр булды. Сугышта янган өйләрне, шартлаган өйләрне барсын да күрдем. Авыр, авыр. Һәм әйтүемчә иң авыры булды менә шу Волгоградта Шуганка егете белән очрашу. Халыкта бердәмлек тау күчерә дигән әйтем бар. Бердәм булганда без көчле, бердәм булганда без яу. Бердәмлек һәм дуслык шундый авыр вакытта сынала. Сынатмасак иде бу юлда. Фәрдә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.